Казанның күрмәүчләр һәм начар күрүчләр китапханәсендә сайлау процессы мәсьәләләре буенча интеллектуаль уен узды. Викторинаны Татарстан үзәк сайлау комиссиясе оештырды. Турнирда катнашучылар өчен биремнәр илебезнең генә түгел, башка дәүләтләрнең дә сайлау хокукына кагылышлы иде. Һәркемнең сайлау кагыйдәләрен яхшы беләсе килә. Интеллектуаль уен белемнәрне ачыкларга булышты. Турнирда Бөтенроссия күрмәүчләр җәмгыятеннән 7 команда катнашты. С 2009 года идет сотрудничество между библиотекой слепых и избирательной. Күрмәүчләр китапханәсе 2009 елдан бирле үзәк сайлау комиссиясе белән хезмәттәшлек итә. Кешеләр сайлау процессында үз хокукларын, мөмкинлекләрен ачыклый. Сайлауларда тавыш бирү тәртибе белән танышалар. Күрмәү яки начар күрү сайлауларда катнашырга комачауламый. Сайлау хокукын махсус әдәбияттан, аудио китаптан өйрәнәләр. Викторинада белемнәр сынала. Тематика вопросов. Сораулар нигездә сайлау процессы хокук өлкәсендә хокукый тәрбия бирү мәсьәләләреннән тора. Китапханә белән бергә хезмәттәшлегебез бик кирәкле. Барлык гражданнар да үзләренең конституцион хокукларыннан файдалана алсын өчен тырышабыз. Интеллектуаль турнир берничә этапта узды. Җиңүчеләрне җыелган баллар буенча билгеләделәр. Фәнис Ахматов, Фируза Насырова, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары.